Зәкеш. Рәхмәт булганыгыз өчен. Рәхмәт безне шулай куандырып, безгә күренеп булып торганыгыз өчен. Салат Зәкеш минем укытучым. Алай гына да түгел, Салат Зәкеш моннан күп еллар элек мине үлемнән алып калган кеше. Беләсез дисем. Һәм мин соңгы сулышыма кадәр рәхмәтле булачакмын. Ул вакытта акчаягы бик авыр иде Салат Зәкеш, хәзер әкрен генә тернәкләнеп киләм була инде. Чәчкәсе чәчкә белән мин сезгә 1 тонна фураж алып килдем. Пригодится дидем, карадым. Кадерет. Кристиана Грудинова. Кристиана bir kişini kıvamlamayız. Anın düzgüniyesi, stili, manierası, öz repertuarı bir kimde kıvamlamayız. Anı kabarttılar.